Дусларым, сіз бұл Батыр егітні танисыздар инде. Ғабдулла Тукай әкиятіндегі Былтыр бұлауыл. Қазір бұл Батыр егіт турында өр-яңа әкияттың ағзалі. Бір күнне Былтыр Ирақ орманға утынға барыға ойлаған. Жиренкейіне отырғанда юлға қозғалған. От бұрынғы замандардан халқыбызның төп ярдәмшісі, тоғыры доста болған. Матур етіп, бизеп йөрткән араларны милли бәйрәмебез Сабан туендады. Иң төп ярыш атлар чабышы булган. Намалкай! Җырлый бара торгач, аның каршына 3 кыз әкиятендәге төпчек кыз очраган. Бигрәк уңган инде үзе. Ул Былтырны милли ризыкларыбыз, тәмле очпышмаклар, чәк-чәк белән сыйлаган. Былтыр аңа рәхмәт әйтеп, юлын дәвам иткән. Бик озак барган ул, аты да арып киткән. Бераз ял итеп, бер йортка тукталган. Өйгә керсә, анда Камыр Батыр дагалар чүкеп утыра икән. Халкыбыз шулай уңган шул безнең. Кулыннан бер эш тә килә. Игенчелек, тимерчелек, сәүдә дисеңме. Камыр Батыр аның атына дагалар бүләк иткән. Дага итү, юллык, танышлык, дуслык символы. Былтыр алга таба юлын дәвам иткән. Бара торгач, зиннәтле патша сарайына килеп чыккан. Патшаның кызы искиткеч гүзәл икән. Озын кара толымлы, бизәкле читекләр, бәбә итәкле күлмәк кигәнди. Былтыр бер күрүдә үк кызга гашык булган. Былтыр белән патша кызы 3 көн, 3 төн бәйрәм иткәннәр. Хәзерге көннәрдә дә алар бик тату, матур гомер кичерәләр. Матур кызлар, батыр уллар үстерәләр ди.